Dostlar selam. Kazanda Resey regionlarının medeni kodu deb atalgan ko'rgazma baram. Ağaçtan işlengen aybirler satılamında Udmurtiyadan kelgan dostlarımız. Narsalar alıp kelganlar. Здравствуйте. Здравствуйте. Что привезли? Мы приехали из Удмуртии, представляем наших мастеров изделий из дерева. Вау, dostlar, нәрсәгенә юк, карагыз. Очень хорошие у нас массажеры из можжевельника. Лопаточки, грецкий орех, абрикос, можжевельник, породы дерева. Dostlar, менә Мәскәүдән килгән дизайнерлар үзләренең эксклюзив хатын-кыз киемнәрен тәкъдим итә һәм шулай бу шачырда сатып алырга була миллион сумга. Менә шундый кулдан эшләнгән тунны алыр идегезме? Миллион сумлык тора менә монда һәр нәрсә менә кул белән эшләнгән. Миллион она стоит. А у одного мастера на изготовление, это ручная вышивка такого изделия, уходит около года. Два подобных изделия хранятся в резервной коллекции исторического музея на Манежной площади, выкупленные у дома вышивки династии Вороновой как музейный экспонат. А чем ценность вот данной шубы? Ну, во-первых, это ручная работа, мелкая ручная работа. И, ну, как бы в этом ценность. На льне вышита вся целиком, она руками вышита. Это как ребенок для меня очень ценно. У меня 40 лет существует дом вышивки династии Воронов. Всего за 40 лет было 9 таких производств, но осталось сейчас 7. Dostlar, men Рәсәйнең мәдәният коды күргәзмәсендә Чувашстаннан килгән дуслар белән таныштырасым килә. Диана исемле кыз. Диана, ты чувашка? Да, я чувашка, есть чуваши. Ты первый раз в Казани? В Казани я была немногократно, но на этом фестивале я в первый раз. Как выставка проходит? Что вы привезли? Что вы предлагаете? Выставка очень интересная. В Чувашии каждая вышивка имеет свое обережное значение. Здесь, например, представлена вышивка кескен. У чувашских женщин грудная клетка считалась уязвимым местом. И обязательно у чувашской женщины на груди была вышивка. И она называется кескен на чувашском. Как это переводится? Ну, это не перевода нет, это просто сама вышивка называется кески. Чувашчыларыбызның милли үлмәкләре. Менә башкорт дусларыбыз килгән. Яулыклар, футболкалар. Әлфия, сез Уфадан, Башкортстаннан килгән дизайнер. Шулай. Кара, нинди матур яулык алып килгәнсез. Бу яулыкны ничек сез эшлисез? Рәсем төшерәм. Алар тегәм үзем. Бу яулык ничә сум тора? 1000 Менә авылга кайткач, без баштан яулыкны салмыйбыз, дөресен әйтим. Ә менә Казанга килгәч яулыкны салып куябыз. Бу бит дөрес түгел. Конечно, безнең кортны экранына да койсаң яулыксыз тиргидер, нәрсә киенгәнсез теләсә нәрсә дип. Менә мин башка бәйләгәч таласы да килмәсен. Менә болай итеп бәйләсәң болай менә болай итеп. Әйе. Белмим, үземне күрмим. Менә шулайрак. Башкорт татарларыннан мин сиңа бүләк итәм. Рәхәтләнеп киеп бирә. Рәхмәт яусын. Ә мин инде үз чиратымда үземнең тыңлаучыларымда чакырам. Без сине карыйбыз, без сине яратабыз. Шуңа күрә рәхәтләнеп киеп йөреп безне искә төшереп. Беләсеңме, менә минем тыңлаучыларым туктале. Менә миңа карап, аларның да шушы яулыкны аласылары киләчәк. Аларга нишләргә кирәк? Бәлки синең бардыр Телеграмда каналың, ничек син эзләп табарга? Телефоның, каналың? Самри. А телефоның? 8 965 784 0035. Киров өлкәсе кунаклары, здравствуйте, дорогие гости. Что привезли? Чем обрадуете нас? Женские наряды. Покажите, пожалуйста. Юбки. Вот я хожу, смотрю и покупаю. Все интересно. Чем интересна ваша область для нас? Юбочка. Да, смотрите, утеплена. Нижняя юбочка еще. Очень красиво. Джемпер.
жилет. Можно под такой жилет добавить вот такое платье. Самая дорогая сумка сколько стоит у вас? Самая дорогая, одна из таких прям крутых, это вот 25 тысяч. Kırım söydəgərləri alıb gələn sumkalar arasında sumka. Bu sumka bu tovarlar arasında en kıymetlisi 25 lira. Şimdi ekskluziv pul bilen işlenen motor sumkalar alırız. Ruslar para güzel. Da nindi motor moyunsalar, bilezikler. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Анжелика. Мы из Калининграда, с самого поселка Янтарный, где добывают янтарь. Привезли вот изделия. Сырье берем на комбинате и обрабатываем и делаем вот такую красоту. А правда говорят, что янтарь лечит? Ну да, щитовидку. Покажите, пожалуйста. Вот необработанные бусы. По оптовой цене продаем. Они стоят 500 рублей. Спасибо большое. До свидания. Очень красиво. Необработанные. Давление выравнивает, можно браслетик покупать. Либо бусики носить. Менә монда кулдан эшләнгән сабыннар, кайдан килгәннәр икән? Бу кызлар, матур кызлар икәнмесез? Да, исәнмесез. Тукаябылы, Комсомольский район, Чувашия. Да. Сез сабыннар эшлисезме әллә? Сабынар эшлибез. Бескюпнесте эшлибез. У нас Бескюпнесте, да. начался проект «Диалог с традицией». И вот диалог с традицией без несколько не эшләмәдек. Ой, biz cüledik de, beledik de, eriledik de, anda Да. balçıktan da yasadık. Sabunlar, bu sabunun istorisi var. Biz balalarga şimdi kürgezme yasamak elədik. Niçik elik zamanda buna sabun yasılar maydan, kelden. Buna bölünse bizdeki kürgezme maydan, kelden yasadık. Barısında da bile gittik, ha biz geteli aşındı şadı bizge tağını yasak izali. Subhanallah. Tağını yasadık, tağını bile gittik biz geteler. Anarsa bizge avılga, mektepke правительственная делегация из Татарстана приехала. Ялар biz geteler. Siz ne zaman da avılda oturasız? Kazanga kilигиz. Yaşlılar bizde konkurska, Болгарга birinci urun anda bizge bildiler как ремесленникам. Onlar sıçla yaşa başladılar. Абадук. Чәчемә салдым. Менә нинди чибәр кыз булдым. Җиде мең генә тора. Это вообще единый торговый путь между Болгаром, да, и Старой Ладогой. Нас очень впечатлила поездка вот 2 года назад в Болгар. Проходил самый древний путь. Он вел из севера, значит, практически от Северного моря. От Северного моря. Менә күрәсез, монда Оренбургтан килгәннәр. Без инде беләбез, Оренбург шәлләре Казанда сатыла. Менә Bizde bütün yavluklar beylengen, kul bilen, beylengen, iş duşu kul bilen beylenirler. менә Якутия республикасыннан килгәннәр. Танышыйк әле. Добрый день, здравствуйте. Добрый. Я модельер, профессиональный художник-модельер Как вас зовут? Дина Лебедева. Вот, так с ним. Здравствуйте. Вот. И могу вот что рассказать. Значит, это у меня кардиганы, которые приехали. Буквально 10 дней назад у меня был грандиозный показ на ВДНХ в Москве, на центральной площадке. Казахстан, павильон. И вот это вот кардиганы с таким рисунком, с тюркским вот этим орнаментом, турецкий немножечко, он такой тюльпан. Ну, тюркский, сюда и татары, и турки, да, сюда подходят. Турецкий огурец. Как вас зовут? Наталья. Наталья, это ваш ковер? Ну, нет, это мастер делал Старомонинского дома ремесел в Удмуртии. Он полностью делан руками. То есть каждая ниточка с любовью. Трудоемкий, конечно, процесс. Трудоемкий, затратный по времени, но смотрите, как красиво. Менә бу коверны 100 меңгә сатып алырга була. Ә менә бу сөлгеләр 9 мең булдан эшләнгән. Бик матур.
Менә татар кызлары Чаллыдан, исәнмесез кызлар? Исемегез ничек? Мин Гөлүзә, остазлар белән Чаллыдан килдек. Чаллыда үзебезнең производство, үзебез чигәбез, тегәбез. Матур яулыклар, кулдан чиккән сөлгеләр. Исәнмесез сез кайсы яктан? Казаннан. Исемегез ничек? Yüzüm Dilara. Татар милли стилендә төрле футболкалар. Такие рисунки. Чыгарсыңны каршы алырга дип тәрлек язмалар. Менә халык җыела башлады. Ә монда менә шәлләр. Смотрите, это разные, ну, здесь идет Күргәзмә эшен дәвам итә. Монда кайсы яктан Красноярск гүзәл кызлары. Здравствуйте. Вы из Красноярска? Что привезли? мы привезли украшения из серебра с натуральным камнем тематики севера. Пошло. Муниципалитет. А сколько стоит вот этот вот? Интересно. Это у нас 42 500. 42-42 тысячи? Да. Ne? 42 меңлек. Но это ручная работа. Таштан. Менә шулай Казан герли әле яңа гына республика көнен билгеләп үттек һәм мәдәни чаралар уза тора. Рәсәй регионнарының мәдәни коды дип аталган күргәзмә миңа бик нык ошады. Шундый чаралар ешрак булсын. Менә бер пакет товар күтәреп өйгә кузгалдым. Кескене кәефләр бик булмый. Шуңа күрә үзегезне кечкенә генә шундый бәйрәмнәр белән сөендерегез. Хатын-кыз бит инде матур киенергә ярата, тәмле ашарга ярата һәм бүләкләр ярата. Инде бүләк бирүче булмаса, үзегезгә тотыгыз да бүләкне алыгыз. Ә бүләкләр күргәзмәдә, кибетләрдә, сәүдә үзәкләрендә. Барыгызга да яхшы кәефләр сабылыгыз.